Менә Кырымда өч милләт булып, бер халык, өч милләт булган очракта да референдумны үткәрделәр, кабул иттеләр. Ә без, бездә Татарстанда шушы хәл булды. Рус халкы да катнашты, татарлар да катнашты, барыбыз да катнаштык. Шунда катнашканнарның 61 проценты да дип кул куеп инде бездә референдум үтте. Менә шуңа күрә бүгенге көндә, җәмәгать, бу безнең бәйрәм дип атыйм мин аны. Һәм моның әһәмияте Кырымга күз салган вакытта да бик зур, без аны аңларга тиеш. Суверенитетны халык сайлады. Син, синең рәхмәтең белән, Раббым Алла, кешеләр кул куйды. Шушы суверенитет, Раббым Алла, күтәреп, шушы суверенитет белән безгә үзебезнең җиребездә татарлар үз милләтен, милләтенең үз дәүләтендә безгә яшәргә насыйп һәм мияссәр әйлә. Раббым Алла, Кырым татарларына, я Раббым, ярдәм ит. Бүгенге чарабызны хәерле кыл. Раббана атина фид дөнья хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабаннар. Бирахматика я архамар рахимин. Менә укка менә шуны. 22 ел элгәре референдум узган иде. Татар халкы Татарстан Республикасы бәйсез булсын дип. Карагыз әле, референдум, Татарстан референдумын танымады, әмма ләкин үзе референдум үткәреп, сценарий ясап, спектакль ясап, шушыны сәясәт дип атап, нәрсә кылана? Халыкара оешмаларның фикеренә колак салмаслык. Ул бит инде халыкара оешмаларның фикеренә колак салмау. Бу инде сугышыбыз Кисеков белән сугышка әзермен дигән сүзе Путинның. 22 ел элек референдум булды. Әле ул хәзергә хәтле Мәскәү белән дә дөнья тарафыннан танылмады. Ә шул бер вакытта менә Кырымда әз генә шундый халыкны теге корал белән басым астында референдум үткәрделәр. Аны инде менә танып яталар Мәскәүдә, барлык теге даирәләрдә. Бу нәрсә күрсәтә? Менә 7 миллионлык татар беркем дә түгел, эт хәлендә. Ә ниндидер менә нидә Кырымдагы миллионга якын урыс, алар өчен дәрәҗәле кеше санала. Монда инде күрсәтеп тора, Рәсәй Федерациясендә, Рәсәй империясендә без Казан татарлары беркем дә түгел, шулай ук Кырым татарлары да. Ә ничек уйлыйсыз, менә 92 елгы референдумны хәзерге вакытта үз көченә кертү өчен нәрсә эшләргә кирәк? Моның өчен пропаганда аппара кирәк, пропаганда аппара кирәк. Менә инглиз телендә, гарәп телендә, төрек телендә, урыс телендә, татар телендә менә матбугат чараларында халык арасында аңлату аппара кирәк. Хәзер менә урамга чыгып сора. Референдум турында аны күпчелек халык белми. Чынлап та белми.